Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Siz Tataristan Yanı Asır kanalında Tatarlar tapşırın qarıysız. Bu atna davamında türlü tübeklerde yaşayışı milletteşlerimiz turmuşunda hem yaşayışındaki qaybir vakigalar hem şiraşular bilen sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Bugünkü programmada Tatar üstüşü stratejisi eskizlerini təqdim eti oңайından Samarada şiraşular. Balalarını üretirge Tatar tilini. Andan hujabız özleri de Tatar tilini öğrenip Tatar tilini halkka tapşırırga. Okuşu kızlarının ikinci Bütün Россия Ak Kalfak beygisi. Özümden kelgenimni söyledim, şiste yürekten barısında jüriye tapşırdım, videonu көрсеттім, әлі jüri әгзалары fortepianoda da oynarga koştular. Мәскәүдә Татар тарихында зур урын тоткан хатын кызлар хакында сөйләштеләр. Балага тил бирүче, тәрбияләүче, үзебезнең телебезгә, мәдәниятебезгә ихтирам уяту ул анадан тора. Казакстанда яшәүче атаклы милләттәшебез Мөнир Герзин. Мен Татар тарихына кагылышлы чыганакларны чет элләрдән эзләргә кирештем. Кытайдан, Япониядан. Мариэлдә Чулпан балалар фестивале. İlimiz tübeklerinde Tatar halkının üsüş stratejisi eskizin halkka təqdim etü, hem ona qarata fikir, üstemeler jiyu devam ete. Samar şəhərindəki şıraşuğa İdil boyundağı 6 tübekte gümür etüşü, hem halkımızın kileşegine bir taraf bulmağan mündən artıq kan kardeşimiz jiyildi. Şunusu ihtibarga layık zaldağı halkının baytağı, yaşlar hem urta boğun vakilleriydi. Samarıda uzgan şaralar hakkında üz haberçimiz Ramiz Safin beyan iter. Әлгі мәртәбәлі шараның Самар шәһәрендә узуы шыраклы түгел. Биредә Идел буе төбәкләре арасында иң беренчеләрдән бурып Татар милли хәрәкәте башлана. Татар телендә бердәмле газетасы чыга башлый. Беренче Татар мәктәбе белән Россиядә иң зур мәчет тә нәкъ менә шушы шәһәрдә ачыла. Соңгы вакытта Самар татарлары дигән затлы журналның биредә нәшер ителүе дә күп төбәкләргә үрнәк булып тора. Шуңа күрә дә оештыручылар килгән кунаклар өчен программа төзегәндә әлге мәйданчыкларны күз уңында тотып эш иткәннәр. Иң беренче тукталыш шәһәрнең Җәмигъ мәчетендә булды. Төбәкнең Татар милли хәрәкәт ветераны, отставкадагы полковник Идеал ага Галәүдинов сүзләренә караганда, әлеге мәчет Чечня Республикасыннан кала Европада иң зурсы. Аның манарасының биеклеге ayına kadar, yarım ayga kadar 63 metrni təşkil etә. Илебезнең 6 төбәгеннән килгән йөзләгән кунак берничә төркемгә бүленеп, мәчет заллар буйлап уздылар. 3нче катта урнашкан Ислам мәдәнияте музеен тамаша кылдылар. Кунакларның чираттагы тукталышы Самар татарларының горурлыгы булган Яктылык татар мәктәбе. Биредә татар рухы мәктәптә килеп керүгә үк тоела башлый. Бар җирдә дә тәртип, чисталык, һәр бала да татарча исәнләшеп уза. Алар кунакларны төркемләп мәктәп белән таныштырдылар. Үзләре җыган экспонатлардан торган музейга алып керделәр. Көне икенче яртысында Ульян, Саратов, Пенза, Оренбург өлкәләреннән һәм Мордовиядан килүчеләр шәһәрнең 1200 кеше сыйдырышлы Металлург мәдәният сараена җыелды. Бирдә милләтебезнең алдагы елларга үсеш стратегиясенең эскизы тәкъдим ителәчәк. Төбәкләрдә анда кертерлек фикер тәкъдимнәре байтак җыелган. Күбрәк курслар кирәк очрак. Яшьләр килә, уланнары белән шунда разговорный формада. Россия регионнарындагы матбугат чаралары өчен Татмедиа агентлыгы аркылы шулай ук грантлар аша ярдәм итү мөмкинлеге булдырсыннар иде. Халяль продукция выпускать кирәк. И чтобы халяль продукция сертификат булсын. Зур залда җыелыш башланганчы Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев, төбәкләрдән килгән татар автономия рәисләре һәм иҗтимагый оешма җитәкчеләре белән очрашу уздырды. Ул анда байтак мәсьәләләр белән бергә төбәкләрдәге оешмаларга, татар телендәге матбугат чараларына ярдәм күрсәтү кебек сорауларга да җавап бирде. Без һәр вакытта да ничектә булса ярдәм итәргә тиешбез. Шуңа күрә әйдәгез тәкъдимнәрне җыеп, газетларга, ниләргә ул кадәр күп түгел, элек кенә ул теге 20 еллык кенә компьютер дигәчтән теге сыер баясы дип әйтә торганнары. Хәзер аның берәй дә юк, шуңа күрә карыйбыз да тикшерәбез. Васил Шәйхразиев монда килгәнче Самара өлкә хөкүмәте җитәкчеләре белән очрашып, быел Камышлы районында узачак Бөтен Россия авыл сабан туен оештыру комитеты утырышында да катнашырга өлгерде. Утырышта әлбәттә бүгенге көндә безнең актуаль мәсьәләләр ул Birinci şiratda Tatarstan hükümeti tarafından hem Samar ülkesi hükümeti tarafından kim koysa yöneliş için cevaplı ikenlikleri bilgilendi. Avul Saban Toyu'nun
Бүтін Россия ул Сабантуйның логотипы расланды. Залга җыелучыларга Татарстан хөкүмәте рәисе урынбасары 50 минут эчендә милли үсеш тармаклары хакында тәсвирләп аңлатты. Һәм ул билгеләп узганча, иң беренче эш балалар бакчасыннан да, мәктәптән дә түгел, гаиләдән, аналардан башланырга тиеш. Милләтне хатын-кызларына саклап калалар. Васил Гаязовичның әлеге сүзләрен катнашучылар да хуплады бугай. Һәрхәлдә залдагы алкышлар шул хакта сөйли. Бүгенге чыгышта стратегиягә кертелгән гаилә проблемалары, балалар проблемалары, туган тел, ана телебез. Гаилә бәхете өчен безгә гаиләдә тудырырга кирәк икәнен тагын бер кат исбатлады. Авылыбыз булсын, авылыбыз саулык булса, татар телесе дә калыр. Тантана загында Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Самар өлкәсендә милли хәрәкәттә катнашучыларга конгрессның татар халкы алдындагы зур хезмәтләре өчен медальләрен тапшырды. Киләсе шундый очрашу 3 апрельдә Иванов өлкәсендә узачак. Самардан Рамисафин, татарлар. Алар киләчәкне кайгырта. Укучы кызларның 2нче Бөтен Россия ак калфак кызлар бәйгесенең максаты халкыбызның тарихын өйрәнү, рухи, мәдәни кыйммәтләрен саклау һәм үстерү, милләткә, туган илгә карата ихтирам, мәхәббәт хисе тәрбияләү. Катнашучылар мәртәбәле жюри алдында сынатмаска, татар кызларына хас сыйфатларны чагылдырырга тырыштылар. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Динара Хабибуллина. Татарстан Республикасы Язучылар берлегендә Ак калфак укучы кызлары бәйгесенең 2нче этабы бара. Төрле төбәкләрдән 70 укучы кыз катнашкан. Бүген сәхнәдә 21 конкурсант чыгыш ясый. Алар белән без дә аралаштык. Үзем өчен бик күп үрнәк алдым. Чөнки башка кызларга карап та үземнең әле бу ягым җитешеп бетми, бу ягымнан да эшләргә кирәк дип уйлыйм. Әни, әти, апайым миңа булыштылар. Башкортстанны күрсәтәм, Татарстанны. Бәйге 9-11 сыйныф кызлары арасында үткәрелә. Быел катнашучылар Удмуртия, Башкортстан, Түбән Новгород, Киров, Оренбург һәм Татарстан Республикасы районнарыннан килгән кызлар. Балалар, барыгызга да уңышлар телибез. Монда сез килеп эләккәнсез икән, Казан капкасын ачып кергәнсез икән, сез инде җиңүчеләр. Беренче этапта катнашучылар читтән торып, "Мин милләтемнең киләчәге" дигән темага эссе язганнар. Икенче этапта исә конкурсантлар белән җанлы әңгәмә булды. Биредә укучыларның тышкы кыяфәте, сөйләме, фикерләү сәләте, үз-үзен тотышы игътибарга алынды. Шулай ук икенче класстан билгеле язып киләм. Анда төрле сценарийлар театрга, мәсәлән, тагын шулай шигырьләр басыла. Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова бәйгедә катнашучы кызлар татар телен камил белергә, әхлаклы, тәртипле булырга тиеш дип ассызыклады. Былтыр Казанда үткәргәндә 12 кыз катнашкан, быел 70. Киләсе елда 140 кына да булмаячак. Минем иманым камил. Жюри әгъзалары теләгән сорауларны аларга бирәләр. Һәм алар ничек җавап бирә, үзләрен ничек итагатьле тота. Без бөтен яктан аларны бүген исәпкә алабыз. Алар былтырда үзләре дә беләләр. Әлеге этапта чыгыш ясаучы һәр кыз гаиләсе анда сакланган гореф-гадәтләре хакында җиткерде. Без әнием белән бик тә татар ризыклары пешерергә яратабыз. Кич белән әбием белән кул эшләре эшлибез. Безнең гаиләбезнең нәселебезнең шәҗәрәсе. Мин аны жюри әгъзаларына күрсәттем. Шулай ук үземнең нәселем турында аңлатып киттем. Гаиләбездән калган ядкәрләр турында сөйләдем. Һәм фортепианода татар композиторы Рөстәм Яхинның җыр әсәрен уйнап киттем. Шулай ук катнашучылар үзләренең кул эшләнмәләрендә жюри игътибарына тәкъдим иттеләр. Костюмнарны үзем бизим шул биюләргә. Менә бу мин чиккән бер сурәт. Мин бу сурәтне 1 елга якын чиктем. Шигырьләр язгалым, төрле музыкаль инструментларда уйнарга яратам. Мин бик яратам калфаклар бизәргә. Бу менә минем иң беренче бизәгем һәм гаиләбездән калган гореф-гадәтебезне саклап менә шундый куяулыклар чигәм. Бу куяулыгымның 3нчесе. Чөнки нигә 3нчесенә килдем? Беренчесен мин тапшырдым абыема, икенчесен тапшырдым энемә, 3нчесен үз егетемә, үз киләчәктә иремә тапшырырга хыялым бар. Үзем язган шигыремне сезгә тәкъдим итәсем килә. Туган ягым якты илем, буыннарда гел кояш, күңелем ашкынып тора, кыр буыннарга чыккач. Сикрә-сикрә чабышалар яңа туган кылыннар, шуңа күрә дә яктыдыр безнең якта буыннар.
Сикреп торам да шул тавышка, йөгереп чыгам мин тышка, сәлам бирәм бар җиһанга, ә бигрәк тә кояшка. Чараның йомгаклау өлешендә чигелгән милли калфаклар бүләк ителде. Төп җиңүче исеме һәм беренче, икенче, өченче урын ияләре соңрак бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында билгеле булачак. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Мәскәүдә татар тарихында зур урын тоткан хатын-кызлар хакында сөйләштеләр. Балага тел бирүче, тәрбияләүче, үзебезнең телебезгә, мәдәниятебезгә ихтирам уяту ул анадан тора. Казакстанда яшәүче атаклы милләттәшебез Мөнир Герзин. Мен татар тарихына кагылышлы чыганакларны чет илләрдән эзләргә кирештем. Кытайдан, Япониядан. Мариэльдә Чулпан балалар фестивале. Узган гасырның биек татар хатын-кызлары, журналист, шәрык белгече, туган якны өйрәнүче һәм Мәскәүнең милли мәдәни агарту хәрәкәтендә актив катнашучы Әхмәт Галимов Мәскәүдәге чыгышында халкыбыз тарихын нәкъ шундый шәхесләребез белән бәйләп сөйләде. Февраль революциясе, Беренче бөтен дөнья сугышы, Бөек Ватан сугышы, очрашуга килгән кешеләрне менә шул дәвр вакыйгалары күбрәк кызыксындырды. Революцияга һәм Ватан сугышына кадәр чорларда татар иҗтимагый тормышында зур урын тоткан ханымнар турында киләсе язмада. Асия Измайлова, Наилә Рәхмәтуллина, Фатыйма Мохтарова. 20-нче гасыр башындагы иҗтимагый милли хәрәкәт үзәгендә торучы ханымнарның берничәсе генә әле бу. Дини һәм әхлакый таләпләр буенча татар кызлары күбесенчә мәгарифтән, иҗтимагый тормыштан ераклаштырыла. Ләкин Хатима Камалова һәм Рауза Кострова кебек гүзәл затлар белемнәре һәм үҗәтлекләре белән башка кызларны да иҗтимагый һәм мәдәни тормышка җәлеп итә алалар. Әниләр, әбиләр ул кадәр инде укымышлы булмасалар да, кайберләр укый да белмәгәннәр. Ләкин китап сүзе дип, Коръәнне генә түгел, башка басма нәрсәләрендә, кул язма китапларында бик яхшы кадерләп саклаганнар. Әхмәт Галимов тарихчы, журналист һәм туган як тарихын өйрәнүче. 1950 елдан башлап Мәскәү татарларының иҗтимагый тормышы белән кайный. Күптән түгел Әхмәт Абдрахман улы үзенең 91 яшьлеген билгеләп үтте. Бүген дә рух байлыгын югалтмый. Мәскәү гомумән Россия татарлары турында мәгълүматлар туплавын, бастыру эшләрен дәвам итә. Татар тарихына багышланган лекциялар укый. Аның бу эшчәнлеген Мәскәү татар мәдәни үзәге китапханәсе иҗтимагый оешмаларда хуплый. Бүген бик күп әдәбият инде юкка чыккан ди Әхмәт Галимов. Сәбәпләре төрле. Революциядан башлап татар алфавитының алмашуы, төрле чор буын вәкилләренең игътибарсызлыгы. Шулай да кайбер мәгълүматларны торгызып була. Бу китапханәләр һәм җәмәгать эшлеклеләренең тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Мондый темаларга күбрәк кызыксыну тудыруда мөһим. Бик кирәкле эш башкарыла. Үз батырларыбызны белергә кирәк. Хәзерге заман татар яшьләре дә терен тарихыбызны яхшы белергә тиеш. Милли үзан шундан килә бит. 20-е годы Лекцияга килүчеләр арасында татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә бар. Географиядә Мәскәү белән генә шикләнми. Запастагы беренче ранг капитаны Мансур Ахунов хатыны Рәйсә белән Архангельскидан Мәскәүгә алар ял итәргә килгәннәр. Бу вакыйганы игътибардан читтә калдыра алмадык диялар. Безнең халык өчен бундай очрашулар бик зур әһәмият имеет бүгенге көндә. Чөнки үзенең тарихы белән интересоваться иткән кешеләр, алар бит үзләренең алгы тормышлары турында уйлыйлар. Икенче кунак Тәскирә Тимербаева гомере буе Ярославльдә яши. Миллилек минем канымда ди ул. Оныкларыбызга шуларны барчында күрсәтергә тиеш. Шунысы өчен бик әйбәт инде бу мондый лекциялар уздыру ешрак булсын иде. Белүебезчә, безнең фамилияга
Кунакларның тагын берсе Нәфисә Акчурина, ул Мәрьям Солтанова Акчуринаның туганы. 19 гасыр ахырында Мәрьям Солтанова Уфада үз йортында кызлар өчен бушлай мәктәп ача. Өлкән яшенә кадәр иҗтимагый хезмәт алып бара. Бүген аның исемен Башкортстан башкаласындагы мәдрәсә йөртә. 2019 елда Мәрьям Солтанова Акчуринаның тууына 160 ел. Үз заманының бик алдынгы фикерле хатыны булган ул ханым Лев Толстой белән ул алып барган хатлар язышкан. Үз заманында гарәп шейхлары белән ул хатлар язышкан. Кызганычка каршы аның турысында архивта материаллар бик әз. Без инде үзебезнең эшебезне дәвам итәчәкбез. Мәскәүдә без аның каберен табып, тазартып, аның фотолары да бар. Ел сайын чәчкәләр салабыз. Мондый лекциялар яшь буынны тарих үткәнебез белән таныштыруның, татар мәдәниятен саклауның бер үзенчәлеге, мөмкинлеге ди мәскәүлеләр. Гөлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Милләтне аның шәхесләре таныта, зурлый, үрнәк итә. Казакстан Республикасының Алматы шәһәрендә гомер итүче Мөнир Ибраһим улы Ерзин хакында бик озак сөйләргә була. Ул татар халкын танытуга гаҗәеп күп хезмәт куйган шәхес. Тарих фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының журналистлар берлеге әгъзасы, тарихчы, уйгырчы, синолог, бик күп китаплар авторы. Мөнир Ерзин белән җирле хәбәрчеләребез очрашты. Мөнир Ибраһим улы Ерзин 1927 елны Кытай Халык Республикасының Алтай губерниясе Буршин шәһәрендә 6 балалы гаиләнең 3-нчесе булып дөньяга килә. Мәктәп елларыннан соң 1940 елны Өремче шәһәренә күчә. Анда интернат мәктәптә белем ала, шундагы педагогик институтының Кытай бүлеген тәмамлый. Мөнир Ибраһим улының бик күп гомер мизгилләре онытылмас вакыйгалар белән бәйле. Шуларның берсе 1944 елда Кытай хакимиятенә каршы халык торышы барышында барлыкка килгән Көнчыгыш Төркстан хөкүмәте. 1946 елның җәендә Кытай һәм Көнчыгыш Төркстан арасында килешү төзелә. Өремчедә Кытай, уйгыр, казак телләрендә яңа гәҗит чыга башлый. Кытай ягында Кытайча, Шәрқи Түркстан ягында уйгыр, казакча. Милләттәшебез Мөнир Ерзин шунда эшкә керә. Әлеге гәҗиттә Мөнир Ерзин Көнчыгыш Түркстан Республикасының мәнфәгатен, сәясәтен яклау, шуны халыкка таныту белән шөгыльләнә. Илдә башланган үзгәрешләр аның эшендә каршылыклар тудыра. Һәм ул Кулжа шәһәренә китәргә мәҗбүр була. Шунда Инкыйлабы Шәрқи Түркстан дигән уйгыр гәҗитендә баш тәрҗемәче булып хезмәт итә. 1955 елда ул гаиләсе белән Казакстан Республикасының Алматы шәһәренә күченә. Мен өземнең журналистика эшем белән аны давам кылдым. Анда келгәннән кәйин мен алып келгән Кытай телендә материалларым бар иде. Аннан кәйин монда да ул вакытта Казакстанга Кытайдан газет журналлар килә иде. Менә шуларны алып, тәрҗемә кылып, казак телендә, уйгыр телендә чыгатын матбугатта мен катнаштым. Бу урында шәхесебезнең хатыны хакында да әйтеп китү урынлы булыр. Гөлбану Габделҗәли кызы чыгышы белән Кара Балта авылыннан. Ул гомере буе шәфкать туташы булып эшли. Акылы белән карады бөтен нәрсәгә. Балаларга карашты. Балаларны детсадка биреп, аларны иртә белән апарып куеп, кеш белән алып кайтып, ул бик караша иде. Мөнир Ибраһим улы инде 71 ел журналистикада хезмәт итә. Аның гыйльми хезмәтенә 54 ел. Бәллүр каләм иясе соңгы елларда татар тарихына багышланган китаплар бастыра. Казанның 1000 еллыгы уңайыннан ата-бабалар сукмагыннан дигән китабы өчен Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев үзенең рәхмәтен дә җиткергән. Уйгыр танучы булу эшләсәм дә, казаклар арасында туып өссәм дә, Кытайлардан гыйлем алсам да, мен татарларның да тормышы белән, тарихы белән кызыксыну миңа өлкән мәктәп булды. Мен татар тарихына кагылышлы чыганакларны чет илләрдән эзләргә кирештем. Кытайдан, Япониядан. Кытайда таба алмаганымны Японияда таптым. Татар тарихы. Татар тарихына кагылышлы торудан-торга язылган хезмәтләр. Борынгысын белмәгән, өткәндәгесен белмәгән халыкның киләчәге юк дигән өлкән сүз бар. Ул тарихын белмәсә, татар икәнен белмәсә, кайдан чыкканын белмәсә, ул нинди халык? Кем була ул? Менә һәр бер халык, һәр бер милләт
әйтәйек, ең ұлы милләтләр. Алар өзләренең тарихын беренче булып алга куялар. Таңсылу Насырова, Татарлар, Алмата шәһәре, Казакстан. Шит төбәкләрдә узучы татар милли чаралары айрылча игътибарга лаек. Яшкарала шәһәрендә 8-нче төбәкара Чулпан балалар фестивале да шуларның берсе. Катнашучылар Мариэл, Чуашстан, Түбән Новгород өлкәсе һәм Татарстан Республикасыннан җыелган иде. Бу юлы фестиваль 250-дән артык баланы бер сәхнәгә җыйды. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Яшкараланың татар мәдәнияте үзәгендә милли моңнарның тынып торганы юк. Бу юлы сәхнә балалар кулында. Без бик дус тату. Бу безнең икенче гаиләбез кебек. Без бүтән булган конкурсларга йөрергә тырышабыз инде. Костюмнар тектерәбез. Репетициядә көн саен инде, мәктәптән соң барабыз да, кич белән кайтабыз, тырышабыз инде. Мне это понравилось. Я слышала на радио музыки, на баяне, это меня заинтересовало. И я попросила папу купить баян. Я попробовала, но у меня не получалось. Но потом я сказала, чтобы пойти в кружок. Балалар белән бергә укытучылары да дулкынлана. Үзебезнең районны күрсәтергә килдек инде менә шушы ике балай белән, Сунгуров Алексей и Морозов Эрвин. Мин бу укучыларым белән инде бик күп конкурсларда бардык инде, катнаштык инде, и мин бу укучыларым белән бик горурланам. 8-нче тапкыр узучы Чулпан фестиваленә быел да күрше тирәдән бик күп катнашучылар агылды. Арада җырчылар, биючеләр, төрле уен коралларында уйнаучылар да бар. Фестивальнең репертуары да, географиясы да киңәя оештыручылар. Без дә күрәбез. Елдан ел, бер-ике ел подряд килсә коллектив, үз эшен күрәбез. Шул вакытта караган, шул андар инде жюридә сүзләрне әйтәләр инде. Нәрсәгә игътибар бирергә кызыксынып киләләр. Иң мөһиме, әлбәттә, чит төбәктә узучы бу чараның милли үзаңны күтәрүе, татар моңын саклауы. Регионда яшәгән татарлар, алар ничектер заманча татар мәдәниятеннән ераграк, музыкалары да бер үк төрле дисәк тә була. Шуларга игътибар итсәләр, бик матур, бик әйбәт булыр иде. Ансаңлашыла инде региондагы татарлар Татарстаннан ерак булгач, ләкин аңа да карамастан алар эшли, үзләрендә көч таба, дәрт табалар, шуңа күрә аларны тәнкыйтьлисе дә килми. Биюләр бик шады. Татарстаннан килгән вәкилләр чыннан да бик күтәрделәр фестивальне. Бу якларда инде менә теге район үзәкләреннән килгәннәр татарча бик яхшы беләләр инде. Ләкин шәһәрнең үзендә бәлки әле андый дәрәҗәдә юктыр инде. Чөнки безнең Казаныбызда да шундый хәл бит инде хәзер. Татарча бик балалар өйрәнми, мәктәпләр бетеп бара. Менә шуңа күрә мин уйлыйм, бу теге яшкаралар өчен ул зур нәтиҗәдер дип уйлыйм. Иң кечкенә катнашучыларның берсе Җавид Кәбиров. Җырлаган шушы, матур көйләр шушы, тагын җырлаган шушы и булды. Рус һәм мари милләтле балаларының да бик теләп татар мәдәниятен өйрәнүе сокландырды. Нам интересно изучать всякие языки, но больше всего татарский. Да. Почему интересно татарская музыка, татарский курай? Ну вот это же такое. Татарская музыка, она плавная и она больше отличается, чем русская. И русскую мы можем везде послушать, а татарскую не везде. Я вообще семья музыкальная. У меня родители играют на гитаре. Мама играет еще на фортепиано, брат на фортепиано, на аккордеоне, еще на гитаре учится играть. Вот, я на курае, на флейте и учусь на пианино. Бу юлы фестивальдә уен коралларына аеруча игътибар зур. Безнең югалып бара торган халык уен коралын яңа баштан күтәрү
тұрғызу турысында шул үстіне алып барабыз. Аның тауышы да шундай үзенчәлекле, шундай моңлы дип әйтәм инде, миңа бик тылсым була дип әйттем инде. Баянны алсак, гармонны алсак, һәрбер уен коралының үзенең үзенчәлеге бар. Һәрберсенең ниндидер яме бар. Шундай матур уйнаганда тыңларга бик рәхәт күңелле. Һәрбер чит төбәккә барган сайын биредә яшәүче милләттәшләребезнең туган телне, моңны саклауларына чын күңелдән сокланабыз. Биредә яшәүче Гәрәй әфәнде һәм Татьяна ханым Мәхсүмьяновлар гаиләсе дә шундыйлардан. Гәрәй әфәнде гомумән инде берничә ел гөсләләр ясаучы остазда. Һәм Күкмар сәүдә маркасы белән берлектә бүгенге бүләгебезне без нәкъ менә шушы гаиләгә тапшырырга булдык. Гәрәй әфәнде, бу сезгә рәхәтләнеп кулланыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт сезгә дә алдагы көннәрегездә уңышлар телибез. Һава торышы нинди булуга карамастан, Күкмар савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Күкмар тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Ләйсин Хаҗиева, татарлар, Йошкар-Ола шәһәре, Мари Эл Республикасы. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карадыгыз. Без һәр вакыттагыча халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән таныштырып барабыз. Алдагы көннәрдә дә безне карарга онытмагыз. Сау булыгыз.